май, бақсасылардың күтіп алған айы, бір бартлы байрамдар, хürriyet. Біреулер сит елге диңгез ярына китә, ә безнең өчен бақса тренажер залыда, фитнеста, солярийда. Күрші кесе қайдалар ұсты. Уса берхенеде, оның қарауы, яшелсәлә емеш тәуідіміздікке. Һөйләмәлә. Кайдалыр сит ел ресторанында, әллә нинди ят ризыктар ашап, ашкадандарын бозып, бауырларын утыртып йөргәнсе, үзеңнең баксаңда алмагастар, емештер утырту мең артык. Һез дә шулай уйлайһығыҙмы? Улай булғас, тырма, көрөктәгеҙҙе алығыҙ да алға. Киттек. Бүгін программала Қорағат, алмағас һәм компост. Доломитовый мука, известковый мука, только ширатлап салырға керек. Мул уңыш сире. Ылыс менән еләге сұрашты. Әйләктәр матурайып, ҡояштан көс алып ята. Һөҙөмтә ниндәй булыр? Тупрақтың әҙерлеген нисек белергә? Җиргә ултырып тикшергәннәр. Сәсергә ваҡыт. Ысым мына. Көлкө төтәлендә дүртөйле мажаралары. Татлы бурысҡа йылы ҡыуыш. Күрек белән эшләй белмим шул мин. Шишмә тәжрибәһе. Бай баҡсаға шәп фото. 3-нче тур йомғаҡтары. Башҡортостанда матур баҡсалар күп. Мына шундай өлгөлө баҡсаларҙың береһе Дүртөйлө ҡалаһында. Был баҡсаның хужаһы Ибатовтар. Улар беҙгә бөгөн май айында башҡарыла торған баҡсалағы эштәр тураһында һөйләр. Нәмәләр шәп йөрөп ятаһығыҙ? Безме шис тартабыз, кисәбез, ағачларны искергәннәрен, ҡорайбыз аларны, удобрение салабыз, түтәлләрне рәтләйбез. Был ҡарағаттарға нисә йыл инде? Ҡорағатларны не больше 5-6 лет тотарға тырышабыз. Ҡартаялар. Анан кире аларны җимеш биргәч тә, җимеш биргәннәрен кисеп ташларға кирәк, көтмәскә көзне. Яз көнендә ҡороғаннарын. Мына быларҙың һабаҡтары бик һирәк. Нисә һабаҡ булырға тейеш, нисә бала һирәк ул? 15 штук булырға тейеш, не дә күп булырға тейеш түгел, чтобы нормальный урожай бирер өчен 15 штук. Ә мына төптәге аҡ нәмәләр нимә улар? Алар не ашлама салынган. И раскислительләр салабыз. Менә әле раскислитель почвы, доломитовый мука, известковый мука, только ширатлап салырга кирәк. Барсында бергә түгел. Либо көл салырга кирәк, либо нене бурастыргач. Менә яңгыр китә, 15 көннән тагы икенче нәрсә салырга кирәк. Ул бит күбеләкме, әзәз генә әлегә. Ҡар асылғас та иң беренсе, ҡар иргәс тә иң беренсе ҡарағат япраҡлары китә бит инде. Әйе. Иң беренсе эшеге Эссе су белә сибәбез. Ҡасан? Ҡайнатып, менә март азағында шак қана ҡарҡала керерлек был дисә, эссе су итәбез дә ҡайнатып, пока шығарғанчы, ниткәнче ул суына. Шулар белә тиз-тиз генә лейкадан бәйләгән кейе, булар бәйләгән кейе була. Әйе, су сибеп шығабыз. Ҡурттарҙы үтерә инде. Әйе. Без үткән тапшырыда ултыралар куяткәнек. Әйе. Ҡар бөткәштән, анан магазинда хәзер бөтә нәрсә дә бар, элекке күк түгел. Бардоски смесь белән опрыскивать итеп шығабыз. Бик ярдәм итә. Хәзер кирәк не, чәшкә ватҡанчы, берәр химикат кирәк обязательно. Әле һеҙ нимә Аннан бер чәшкә ватҡаш кирәк. ниндәй химикат һибәһегеҙ? Карбофосна да можно, Колорадо да ярай, ул теге бәрәңгегә генә түгел, бөтен ағашларға да ярай. Алатар. Уларҙы ҡасан һибергә кәрәк? Менә хәзер уже жилсез көнне иртән сәғат 10-га хәтле, иртәнге чакта кичкене сәғат 7-дән соң. Ҡарайбыҙ, мында һеҙҙең баҡсағыҙҙа алмаларығыҙ да бик күп бит. Уларҙы һеҙ нисек тәрбиәләйһегеҙ? Көз көне бик күп су салабыз. Әйе. Ҡышлар алдынан. Яз көне инде менә төпләрен йомшатып, тоже ашламалар салабыз, раскислять итәбез, ашлама, аннан кире тирес сөпләренә салабыз, икешәр бидрә. Аннан кире тагы бик күп кенә итеп су шлангыдан прямо агызабыз. Аларга су күп кирәк бит. Менә май айында инде, менә әле яфраклары чыкмаган, как раз хим обработка үткәрәбез. Алатар белә, менә не карбофос белә, самый әйбәт, наименьший химия карбофосны диләр. Шуның белә обрабатывать итәбез. Чәшкә аткач соңыннан тагы бер мәртәбә обрабатывать итәргә. Ну, бик күп итәргә тырышмайбыз. Вообще рекомендуют много. Но химияны ашасы килмәй бит инде. Һеҙҙең баҡсағыҙҙа идеаль таҙалыҡ. Ә бит
яз эштерин иң беренчиси үткән елгы япрактарды тарату, картайган будактарды кыркып алуу. Һездин мында улар күренмәй. Biz аларны диябыз башта без тырмалап, кул белән үтәбез. Соңыннан чокыр ясыйбыз. Шул чокырга без салып каплап коябыз. Кайда ул сокыр, мында күрмәйм. Моны дигәндә беренче элек менә монда бар иде. Өстендә нимә куелган ул? Жер салдық, жер салырға керек, чтобы почва обрабатываться. Обрабатывать там гниет. Что надо, яфрак салырға, ана назарек жер, яфрак салырға. Янын өсін. Әйе, Бірге. бірге яналар алар, и почва новая. Һәм өстендә нимә уның? Үстіне кабачок отыртып қойдым. Онда бик шәп үсә инде. Әйе. Нисә елда сөрей? Ол икенче елда уже все. Бір нәрсе дә калмай, ұзақ тұрмай. 1-2 ел тұра, конечно. Һез аны алып, инде хәзер башка агачларыгызга ашылма итеп һибә алаһыгыз. Әйе. Соңыннан жерне выравниваем и все таратып соңыннан. Баксагызды шулай итеп ашлап сыгасыз. Әйе. Табигый рәвештә. Әйе, әйе. Яндырмайһығыҙмы? Андырга ярамый. Жернең үне ашада яна, ярамай да, анан экология портится. Николай Ибатович, мына матур гына сия бетинде. Мына ул авырганмы, нимә эшләгән ул? Бу искерә башлаган грипп була бен ак. Әйе. Воздух әстия күлмә менә мишәйтә. Демәк, мына был һава етешмәй сире инде. Әйе, сри. Бынан Шунда появляется грибок менә. аңлашылды. Мына һез әйттегез бит инде, һезнең был сия сорты һәйбәт дип. Ситтән алмайсыз. Шуның өчен һез ничек мына һез артабан нимә эшләгән инде? Шу менә үсә бит әйбәт. Әйе. Көзгә менә моның төбендән берничә төп чыга. Әйе. Яңа менә бутак. Ошны хымак инде. Әйе. Әйе. Мин чистатканда берне калдырам, как запасной, резервный. Әйе. Калгандарын без кесеп ташлыйм. Менә бу кипкәч, аны кесеп ташлыйм совсем. Бу үсеп китә уже бу вакытта. Менә пример аны менә. Ана инде. Шулай үзләрен үзе заменять итеп баралар инде. Мында тоже кишер, Сыкканнар. мында жиләк. Менә бу җиләктәрегез һезнең бик матур тәрбияләнгән, быел яз тәрбияләнегезме, әллә көздән үк шайтып калдырдыгызмы? Юк, әле яз менә монса тәрбияләнмәгән, монса тәрбияләнгән. Бордоский смесь белән генә аны обрабатывать ителгән, ана күренеп тора. Нинди ашлама халаһыгыз? Ашлама ана шул известковать итәм, аннан кире азотный, фосфорный калийны салам, әз-әз генә салып чыгам. Менә шу җиләкнең араларына Әйе, харымхак утыртсаң, әйбәт була. әйе, шуңа арасына сарымсак утыртабыз, бер-берсенә ярдәм итәләр алар. Әйе. Җиләккә курт килмәй. Кортлар, бер-берсенә кортларны чыгартмайлар. Яратмайлар. Менә шушлай итеп ипләп кенә кисәбез дә, ипләп кенә менә җыеп савытка салабыз менә. Кул менән генә өдеп алырга ярамаймы? Тортыла, зыян килә тамырына. Менә только кашы белән ипләп кенә кисәргә, тортырга ярамай менә. Аннан йомшатып та китәбез менә шулай. Менә шулай матурлана да ул. Бар, теплица да бар. Нимәләр утырттыгыз әле анда утырттыгызмы? Әле былай гына утыра, утыртмадык әле, менә әзерләй генә башладык. Утыртырга, әйе, менә силәнгән. Инкәлдә менә бу теплицаны нисек әзерләйһегез? Нисек эшкәртәһегез? Иң башта эссе су марганцовка белән сибәбез. Җиренә. Әйе, стенасын сабын су белән җуабыз. Әзрәк торгаштан бик күп итеп көл сибәбез. Теплицага химикат сибәргә ярамай. Әле әзерләп куелган бу. Хәзер казып менә бу рассадаларны утыртабыз инде на постоянкага. Менә помидор утыртырбыз дибез, Алла бирсә монда. Сортларын да әйбәт. Әйе, төрле бу сауытларынча төрле сортлар. Һәрбер савытта бер сорт. Җиләк ул хатын-кыз кебек игътибарда ярата. Назлы, игътибарда ярата, шулай ук татлы. Яктың төбендәге иске ябактарды ябып,
Уларның арасында курт-куштар кышлаган 3-4 еллык яктар үзенекен иң һәйбәт уңышын биреп үтә. Артабан уларның менә бәләкәйләрен чыгарып ошайтып үстереп пешереп утыртырга. Игътибар итегез, бер бәләкәй генә сер бар. Үсентене ничек утырган, шул килеш безнең күчереп утыртырга тиешбез. Әйтәйек, ошо утырган иләкте кояш беләктән бит менә күрәһегез. Бит күчереп утыртканда ошулай утыртсак, иләк авыраясак. Ни өчен? Чөнки иләк өчен кояш тияктан сыкты. Әле кояшка караган ягы беләк булды. Ул вакытын сарыф итәсәк, ана шул үзенең полярнысын кире кайтару өчен. Тәҗрибәле баксаслар әйтүенчә, беренче сорт иләкте якын утыртсаң, улар бер-беренә аталандырып сорт будыла. Гибрид сорт барлыкка килә. Буның әлбәттә берне насарлыгы юктыр, әгәр дә улар күбрәк итеп алса, һәйбәт сорттың үсәнлекләрен. Ләкин һәр вакыт шулай булмай. Иске япрактан тадарттык, киләһе этап тылын йомшарту. Артабан иләктәрне ашларга кирәк. Иләктәрне төрлесе ашларга була. Шуларның иң ябай бер ысулы бар. Ул ерде язгыны йомшартканда һәр квадрат метрга 2 стакан күл. Хәзер хатуда бик күп ашламалар бар. Без үзебезчә карап, киң таралган һәм иләккә кирәк ашламаларны һайлап алдык. Кош тиләге һәм без уга кушабыз комплекслы ашлама. Уның составында азот, фосфор һәм калий. Ләкин кайбер баксаслар күп итеп һалалар азотты. Азотты күп һалсагыз, һезнең үсентегезнең бөтен көче китәсәк япракка һәм һабакка. Ә без иләкте ни өчен утыртабыз? Тәмле емештәре өчен, иләктең үзе өчен. Иләктәрне ашлагас, уларны тагы бер тапкыр һау һибәбез. Безнең тапшырды карап баручылар исләйдер. Кышкыһын без Өфе урамдарында ылыс тигән идек шышлардан. Менә ул ылыстар үзенең сәгатен көтеп алды. Дым бушларга осмаһын өчен мульчир биттәбез. Иң һәйбәт материалларның бере ылыстар. Ямгыр яуһа, тупракны алар бысырамай, ямгыр ылыс аша үтеп китә, иләктәр матурайып, кояштан көс алып ята. Иләкте утыртырга кирәк калкыурак урынга, кояшлы урынга. Рәт араһы 80 сантиметр. Иләктернең үсентеләрнең араһы 40 сантиметрдан кем булырга тиеш түгел. Алабыз комплекс ашлама. 1 квадрат метрга 50-60 грамм дигән. Без әзрәк халабыз, чөнки безнең монда бар кош тирәге, шуннан куш пагас буны әзрәк халабыз. Майдың урталарында утыртырга кирәк иләкте, ләкин быел яз 2 адымга алдырак килде. Шуны исәп калганда, иләктең нәкъ утырта торган усыры. Әгәр дә иләкте утыртканда, астына утыртсак, иләктең тамырлары асык кала һәм кояш каяна. Ошо бөрләмсек кип сыккан үзәгеннән өстәрәк утыртсак, иләк күгәрә, дымлана һәм юкка чыга, үлә. Шундыктан без утыртабыз нәкъ ошо yerдән. Сукырсыз калдырабыз, чөнки ямгыр яуганда яки һыу һипкәндә ул һыу төбенә китергә тиеш. Бүген программала тупрактың әзерлеген нисек белергә? Җиргә утырып тикшергәннәр. Сәсергә вакыт. Ысым мына. Көлке түтәлендә дүртөйле мажаралары. Татлы бурыска йылы куыш. Күрек белән эшли белмим шул мин. Шишмә тәҗрибәһе. Бай баксага шәп фото. 3нче тур йомгактары.
Сауат ағай, мына һеҙ мына ерді йомшартып берегеҙ битинде. Ҡасан ерді эшкәртергә, уға ҡасан ергә инергә, уға баҫыуға, уны нисек белергә, артык дымланмаһын битинде. Элек әлегә шәшкән вакытта крестьяннар җиргә утырып тикшергәннәр. Шолдарларын салып, шунда утырып караганнар. Шунда җылы булса, җир җылы булса, шунда гына шәшә башлаганнар, көтеп торганнар. Яланғас тәммәнме? Тәм белән, ялангач тәм белән, Юешлеге нисек белгәндәр? юешлеге менә ул нигә шой тотып карайсың да. Менә уже сөргәндә шой таралып торырга тиеш җир. Уешып түгел. Менә шой таралып тора. Әгәр дә иртә сөрсәң, ул кәс булып ката. Соң сөрсәң, җир ката, уже эшкәртү бик авыр була. И шәшү дә әйбәт түгел. Дымлы җиргә шәшеп тә калырга кирәк, утыртып та калырга кирәк. Әле ер өлгөргәнме? Менә әле без басып торган җир өлгергән. Ну, бәрәңгене обычно 8-дән башлыйлар утырта. Майның 8-дән утырта башлыйлар, 8-е, 9-е, 10-ы шул тирә вакытта утырталар бит инде. Картофты һеҙ әҙерләнегеҙме сәсергә? Әзерләдек. Нисек күрһәтегеҙ әле беткә? Әйбәт күрсәтәйем әле. Март айында, март азагында нигә шулай бәрәңгене яшеклегә чыгарып куям да, сыттырам, яравайлаштыру дип атала инде ул. Әгәр дә бәрәңгене шулай сыттырып утырсаң, тизрәк үсә, тизрәк чыга, и урожайность күбрәк була бит инде. Начар шыткан, булмаган әйберләрне браковать итеп куярга була. Тегеле һеч күрмәенчә утыртасың бит инде. Төнгөлөккә ябагызмы? Нимә менән эшкәртәһегеҙ? Менә нигә теплицага кертеп куям, Төнгөлөккә. төнгөлөккә яп куям. Нимә менән эшкәртәһегеҙ? Мен төрлечә карадым. Башта опрыскивать итеп, теге колорадский жукка каршы да бөтенсен дә эшләп карадым инде. Ну, Иң һәйбәте ҡайһына инде? иң әйбәте, әгәр дә көчең итсә, нигә химия кушмайынча үстерәсәң әйбәтрәк, әлбәттә. Мына һеҙҙең сәсергә тигән картофтар да ныҡ эре. Һеҙ шундай эре картофтарҙы сәсәгеҙме ни? Кисәң бәрәңге дә тизрәк ширей. Шуңа күрә әзрәк кисү кирәк була инде. Эре бәрәңгедән эре бәрәңге туа. Риза Раисовна, мына һеҙҙең баҡсағыҙға ҡарайбыҙ да, шул тиклем күп урынды төрлө сәскәләргә бүлгәнһегеҙ. Исемдәрен әйтеп, шифаһын, файҙаһын да әйтеп китһәгеҙ инде. Менә был бадан иң беренсе апрель айдарында беренсе сәскә булып үҫә ул. Медицина яғынан да бадан бик файдалы. Мында флоксылар, флоксыларҙың төрлө төҫтәре, оҡтары. Минем күберәк яҙғы гөлдәр булда ҡараңғыраҡ ерҙә урынаша, сөнки мында минем ҡояш төшмәгәнлектән шул гөлдө күсереп ултырттым. Мин һәм незабудкалар, күгәрсен күҙе бу. Настоящий баҡса күгәрсен көлө. Мында инде георгиндарҙы ултыртып ҡуйҙым минең 4-5 төрлө. Мында 8-9 төрлө генә лилиялары. Миндә Зөһрә Сәлмәновна, беләһегеҙме, гортензия минем үҫә. Шул гортензия гөлөнөң отводкаларын эшләнем, киҫеп кенә, ваҡ ҡына үрсетеп. Әйе, һораусылар күп, әле мында бер 20-30-ды ултыртҡан, менә һәр береһе килгән һайын алып бөтөп баралар. Менә бу иристәрем минем барлығы 12 төрлө ирис. Ландышта бик матур, май айында аппаҡ сәскә иҫтәре бик хуш иҫле. Шуның өсөн ултыртам пиондар был. Мында ҡыҙыл төҫтәр тегеләре. Мында петунияларҙы ултыртамын. Асланып төшәләр. Бархытсыларым минең ваҡ ҡына шунда 25 сантиметрлы ҙур шаровидный бәрхет гөлдәре. Ирис болотный тип атала. Ныҡ та файҙалы дарыуҙарҙа эшләйҙәр. Бронхитка бөтөн Нәмәһенә, сәскәһенәнме, һабағынанмы, тамырынан? Тамырҙарынан. Барлыҡ вообще-то ирistәрҙең тамырҙарынан бик күп төрлө үлән дарыуҙары. Төнәтмәләр эшләргә була, әйе. Биологик актив әйбер сыға инде. Сауат ағай, мына һеҙ картофты нимә менән эшкәртәгеҙ дип әйткәнегеҙ әле? Яз көне бәрәңге ултыртыуынан шөкөр ҡазып, шунда ағулы бәрәңгеләр ҡуям. Шул бәрәңгегә җыйыла алып, алар шул ағулы бәрәңгене ашап үләләр. Бер способ инде.
Шунасын былтыр кулланып карадым, гымбагаш майы сиптирип. Һәрберсен тотыпмы? Yok, her bir sütü neге опрос көйтесің, анда неге 10 литр суға күпме гымбагашмайы кушып, Тегі тайып түшіп жіктірілер мекен. неге аларның ауызлары үтмей ол неге гымбагашмайына. Тайып диктір Тайып китір алар. Қызық, әбедің үфілі екінші түрлі ұсыл қолданылар. Мына бар өтәді геннің модифицированный деген бір нәмә. Шундай бір аға ойлап тапқандар. Қыстап 2 ел бойы ғылайын, мына 3-ші елына олар шундай зорайып кетелер. Һәм өздері тәпкімен картоп түгім тегіледер. Ышын мына. Ысын мына. Біздің дүртіліге келіп етмеген әл. Татлы борошны төп урынына утыртабыз. Шунда үсешә үҗегә хәтле мин аны күчермим, мин һәр вакытта теплицада үстерәм. Чөнки борошка бик йылы кирәк аңа. Йылы урын кирәк. Йылы урын кирәк. Хәзер менә бу услойны алам мин. Менә монда кырга саламын. Шу оялар ясыйм. Хәзер менә шушы җиргә балчык белән кушылган перец өчен әзерләнгән катнашма дибез инде. Күрек белән эшли белмим шул мин. Бигрәк әйбәт, кул ялы әйбәт Кул була. белән генә. Күп булмаймы? Булмай. Хәзер су сибәбез бит инде. Суны мин кар суын җыйдым. Бер объемым туп-тулы кар суы, яңгыр суы. Күчәргә өлгергән борыш 25 сантиметрдан кыскарак булырга тиеш түгел дигән инде. 20-25 сантиметр. Моны яфракларын алырга куштан кесеп, кысылырга тиеш түгел җыеп куябыз. Мин шулай әйтәмен, шуннан әкрен генә иттереп салам кырындагы туфракны. Ул шокыр булып торырга тиеш. Баскалап куябыз шулай. Су китмәсен өчен. Мен аның өстенә әле нисибәшәкмен соңыннан берникадәр вакыттан соң янган терес, су белән бергә витаминнары керсен. Менә шушы борышлар арасында 30-35 сантиметр калдыра кушкан. Көрәк кешеендә моны әз дияргә мөмкин. Кысык үсмиләр бик иркенләп үсәләр, борышлары зур була, берсенә берсе комачаламыйлар. Менә мин шушыны оптималь дип уйлыйм. Соңыннан өстенә күл сибеп чыгарга була. Даган шешкәләр ата башлагач, янган терес нитеп чыгам, әз генә өстим дә, су сибәм. Шушында үзенең витаминнары тамырына сеңә. Бигрәк матур булдылар. Сән һаусыннар. Шулай булсын, амин. Амин. Шулай булсын. Бай бақсаға шәп фото. Фотоконкурстың 3-нче туры тамамланды. Алыш каты барды. Тавыш бирү буенча бәйгенең яңа рекорды куелды. Беренче-икенче турларда еңүчеләр 72 һәм 132 тавыш йыйса, был турның лидерлары өчен 1000дән ашу тавыш теркәлде. Шулай итеп, Әбиәлил районы Яңавыл авылыннан Рита Хибәтова менән, Мәсетле районы Олы Ыктамак авылыннан Сильвия Мәхмүтова һәр кайһыһы 1068 тавыш йыйып, еңү яулана. Икенче урында Хайбулла районы Таштугай авылыннан Әнисә Рахманғолова ебәргән фото 363 тавыш. Өченче урында Федоровка районы Юлдаш авылыннан Филүс Юлдашбаев 72 тавыш. Котлайбыз. Багышлар әзерләгән бүләктәр һеҙҙе көтә. Бай бақса фотоконкурсының һуңғы 4-нче этабы башлана. Катнашып калыгыз. Унан һуң да конкурстар булыр әлбәттә. Тик йөкмәткеһе лә, формаһы ла бүтәнсә булыр. Ысын бақсасылар ярышмай яшай алмай инде ул. Кемнеңдер кабагы ҙурыраҡ, кемнеңдер алмаһы тәмлерәк, кемнеңдер сияһе багыраҡ. Сәмле халыҡ бит беҙ. Сәмле һәм йомарт. Белгәнебез менән уртаҡлашабыҙ, белмәгәнебеҙҙе һорайбыҙ. Шулай беҙ күмәкләшеп, үҫтерәбеҙ һәм байытабыҙ баҡсабыҙҙы. Эйе, байлыҡты уны көҙ күрһәтер. Ләкин бының өсөн уңғанлыҡ та, түҙемлек тә, һаулыҡ та кәрәк. Баҡсабыҙ бай, үҙебеҙ Һау булайыҡ. Башҡортостанда матур ҡарһыҡ... Так, блин, әтәс. Башҡорт... Ниһайәт, май. Баҡсасыларҙың иң көтөп алған майы. Колбасаһы. Сон, туҡта. Сыры. Я,
Nihayet ay. Давай, Степа. Кырма кыраттар кырды. Алғызла, алға. Киттек. Ай, Алла. Киттек. Не айтасың, дурак қалай айтам.